Сәлем дуслар, bu топ 5 тапшыруы һәм без башлыйбыз. Дуслар, хәзерге вакытта экология темасы бик популяр һәм бүген мин сезне топ 5 иң кирәкле экологик гадәт белән таныштырачакмын. Киттек. Беренче гадәтне сез барыгыз да бик яхшы беләсез. Ул кәгазьне макулатурага бирү. Әйе, дуслар, блокнотыгызда урын бетсә, сез аны ташларга ашыкмагыз, чөнки бу экологиягә зыян китерә. Җыеп макулатурага бирегез. Беләсезме, икенче гадәт иң кыен гадәтләрнең берсе, чөнки без ут сүндереп йөри белмибез. Дуслар, һәр вакыт бүлмәдән чыккач, утыгызны сүндерергә онытмагыз. Өченче гадәт су белән бәйле. Дуслар, көнгә без 2 тапкыр тешне чистартабыз. Иртән һәм кич белән. Шул вакытта суны сүндереп торырга онытмагыз. Битегезне жуганда яисә тешне чистартканда суны сүндерегез. Дуслар, 4нче гадәт киемнәр белән бәйле. Әйе, сез үсәсез һәм сезгә ярамый һәм кирәкмәгән киемнәрегез күбәя бара. Сез аларны ташларга ашыкмагыз, секонд-хендларга бирегез. 5нче иң кыен гадәт агачлар белән бәйле. Хәзерге вакытта һәм хәзерге шәһәрләрдә агачлар һәм яшел зоналар бик аз. Ләкин без сезнең белән агачлар утырта алабыз. Үй каршында яисә мәктәп территориясында төрле чәчәкләр һәм агачлар утыртып була. Үзегез генә түгел, дусларыгыз һәм ата-аналарыгыз белән дә була. Дуслар, бүгенгә менә шулар иде. Әйдәгез бергәләп экологияны саклыйк. Агачлар утыртыйк, теш чистартканда суны сүндереп торыйк. Сау булыгыз!